Кунакка барсаң, сәгатькә карама, кайтыр вакытны хуҗаның чырае күрсәтер ди татар халык мәкале. Дуслар, минем чыраем елмаеп тора әлегә, чөнки әле кунагыбыз безнең аш бүлмәсенә аяк атламады. Шуңа күрә әйдәгез бергәләшеп каршы алыйк. Беренче татар блогеры, татар малай дип сезне әлбәттә бик яхшы беләсез. Ринат Галиәхмәт бездә бүген кунакта. Алкышлап каршы алабыз. Ринат, сәлам. Хәерле көннәр, дусларым, матурларым. Әйе, дусларым, матурларым, менә шул сезне әйтергән кандай. Дусларым, матурларым. Сәлам, Ринат. Сәлам. Син бездә әле беренче тапкыр. Әйе, беренче тапкыр. Син таныш булсак та, нәрсәләр күтәреп алып килдең. 13 март сезнең туган көнегез булды, сезнең дип TMTV-ның. Шуңа шундый бүләк ашып җибәрәбез. Әйдә. Мин яратам бик ашып күрсәтергә яратам мин. Начинка земляничное облако с велюровым покрытием. Карагыз әле дуслар, монда. Менә бер күрсәтәле сиңа. ППшный, сразу әйтеп куям. ППшныймы? Менә, күренәсезме? TMTV-гә язган нәрсә, TMTV-гә. Үткән туган көннәрегез белән. Ринат, әйбәт, бүләк, әйбәт кенә булсын. Алла бирсә, тапшыру төгәлләнгәч, без бу тортның язмышын хәл итәрбез. Все, яхшы, супер. Съемочный группа белән барыбыз, әмма барыбыз бергәләшеп, хәзер мин тапшыруны итә шартын аңладырга тиеш. Хәлләре дип сораштырганчы, безнең тапшыруның шарты булай. Мин сиңа хәзер бер рецепт тәкъдим итәм. Ул рецептны җибәрделәр безгә телевизион тамашачыларыбыз. Син шул рецептны карыйсың да, күрәсең дә, шуңа карап нәрсәдер әзерләргә тиеш буласың бүген. Супер. Якындагы 45 минутта сызык 1 сәгать тәмин итә. Тизрәк булса яхшырак. Аннан соң тапшыру ахырында тикшереп карыйбыз фото белән чагыштырып, син әзерләгән ризыкны. Әгәр дә нәкъ фотолар кебек килеп чыкса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара маркалы таба синеке. Все, супер. Ягъни иллюзионика булачак. Син иллюзиягә кайтып тапшырачаксың. Әгәр дә юк икән, бу таба шул рецептны юллаучыга китә. Менә бу көрәш дип атала. Супер. Таба өчен көрәшәсез. Мин әзер. Син әзерме? Әйдә, игътибар экранга танышабыз синең оппонентың белән. Щепина Альбина, 26 яшь, Ижау шәһәрендә яши. Кичкенәдән әнисе янында тәмле ризыклар пешерергә өйрәнеп үскән. Мәктәптә физика укытучысы булып эшли. Киләчәктә үз ярын табып, Казанга күченергә хыяллана. Ринат, таныштык. Ижау кызы Альбина белән. Минем якташ. Җибәреш гырҗыныш яс мин Черкемес, ой, ты шебернел яс маласа шие яратына балышкина епие. Черкем. Так. Күрәсең киләме нәрсә җибәргән нинди фотография? Так, мин күргә тиешме аны? Мин күргә тиешме? Давай күрсәт. Күрәсең киләме рецепт? Килә. Адам! Тарадатит, таратадай. Нәрсә бу? Булма. Инде аңламыйм әле, туктале. Бу слоеное тесто, монда сосискалар бар, сыр бар. Вот бу пицца кебек иберде бу. Бу какой-то воздушный пицца бу. Моны исем белмим. Бу. Мин дә белмим моны. Ну, мотор. Тәмле. Мин моны беләсем, дип атарым. Кояш дип атарым бер яктан. Кояш пиццасы. Пиццаның исеме кояш. Ләкин Удмуртия беләсеңме, ул бу так Удмуртияның. Юк, инде Удмуртияга түгел. Бәйләнми. Юк, беренчедә бәйләмәгән. Анда кояш әз була, гадәттә. Ул якларда. Менә кояш. Помидор бар бугай. Бу түгел сосиска икән. Әйе, сосиски. Хәләл. Хәзер менә монда ингредиентлар пәйда булгач та без аны нәрсә булачагын аңларбыз, яме. Без сиңа хәзер инде уңышлар дип калабыз, мин сиңа уңышлар телим. Ринат әйдә, җиңнәр сызганылган диярлек. Көрәшебезне башлыйбыз. Альбинаны җиңәргә кирәк бүген. Җиңәбез. Ринат, син инде аңладың нәрсә эшләгән? Мин әзер. Син беләсең бүген инде. Культур-мультурный менә шундый оригинальный уклау. Син аны күргәнең булмаган. Вообще супер. 2 мм камыр өчен 4 мм алды. Ягъни символларны куеп, 21 гасыр. Әйе. Так, башлыйбызмы? Билгели аласың. Нәрсәдән башлыйбыз? Сиңа камыр кирәк, шулай бит? Камыр кирәк. Камыр катлы камыр анда. Әйе. Камыр безнең бераз гына җаны җилтерә куйган идек. Аха, булган. Булганмы чыгар? Булган. Һәм дә куеп тор. Җаны. Бик яхшы булган бу менә. Бик яхшы булган. Все. Так. Әйе. Мин башлыйм. Юк, син башлыйсың, мин бераз гына символларны чистартып, иң җиңел эш. Юк, минем эшем тагы да җиңелрәк. Спонсор турында матур җылы сүзләрне әйтү.
Син әлегә чистартатыр, ә мин дуслар Аха. сезгә төшерәм безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмар Металл Савыт-Саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмар сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган Савыт-Саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә Кукмарада җитештерелә. Әлегә заманча шәп Савыт-Сабаларны, табаларны, кастрюльләрне сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм аларның бар үзләренең фирменный кибетләре. Кукмарада бар Казанда 4 кибет, беренче санның ачылганы Павлютин урамы 114 адресы буенча. Аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусина урамы 23Б һәм 4нче кибетләре ачылды. Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле сәүдә үзәгенең беренче катында менә керәсез. Машинагызга, сумкаларыгызга, багажникка тутырып җыеп чыгасыз. Әлегә шәп табаларны, кастрюльләрне әйткәнемчә актив ялчында да мангал да бар, казаннар да, учаклар да бар, бөтен нәрсә бар. Синең өеңдә бармы, кстати? Бар. Кукмара табалары, яисә казаннары? Бар. Мин бит пешерергә яратам, шуңа күп Мин нәрсә бар. беләм, син пешерергә яратасың, Фанат. син генә түгел, гаилә белән. Әйе. Сезнең бит инде бөтен индустрия шуңа нигезләнгән. Ярар, индустриядан башладык. Блогерская. Әйе, блогерлык. Син үзеңне беренче татар инста-блогеры дип күрсәтәсең, сөйлисең бу хакта. Әйе. Һәм официаль, рәсми рәвештә шул турыда, ну, монда белмим, нәрсә дәлилләр бармы моңа дип әйтик. Шул дип чыктым. Әйе. Бу ничәнче елда булды? 2015 елда, беләсеңме? 15 елда? Әйе. Мин Инстаграмда 13 елда зарегался. 2 ел кая булдың син? Менә, син бит мин спросил, качан мин зарегался. Әйе, Сорамадың. ярар качан зарегался? 2013 елда. Инстаграм чыккач. Әйе. Ләкин мин аны өйрәндем 2 ел. Шуннан соң төркем алып бара башладым. Төркемне алып бара башлагач кеше кызыксына башлады. Кимсең син дип, мин бит үземне ачыкламадым. Әйтәм, мин үзем гади татар малай дип. Әйдә тормышың турында сөйлә Төркем нигә башла. төркем алып бара башладың? Аның исемнәре берничә иде. Башта Бар беренче. авыл, Искешәби авылын алып бардым мин. Теге минем нигәдер бөтен авылыбызны танытасы килде. Шуны алып бардым. Кеше карый, кешегә кызык түгел. Чөнки подписчиклар юк, авыл әллә ни бер авыл. Кызык шул авылда яшәгән кешегә генә. Аннан соң Татарстан турында сөйли башладым. Аны да бик кызыксынучан кешеләр булмады. Аннан соң инде юмор турында төркем, Татар комедия дигән төркем алып бара башладым. 10 000 подписчик булгач, инде кеше кызыксына башлады. Нормально икән. Сөйлә, син кем? Чөнки мин ул төркемне позитив алып бардым, кешегә кызык. Әйтәм, менә исем Ринат Татар малай, без сине кыз дип билдек башта. Әйтәм, ни өчен шулай? Чөнки позитив. Позитив төркем булгач, кеше менә шулай дип уйлады. Позитив булгач кыз. Әйе, бездә бит. Без Шулай. позитивный кешеләр кызлар гына, җегетләр юк. Шуннан соң инде менә Аннан соң син үзең татар малай булып чыктың 15 елда, шулай бит? 2016-да була инде. Төркемне ачып җибәрдем 2015-тә. Башка килде менә исемне үзгәртергә, үземне танытырга дип ансы 2016-да. Ул шул ук төркем мин алайса ул. Шул төркем исеме генә әйләнгән. Исеме үзгәрде. 3 айдан соң мин исемне үзгәрттем, уже татар малай булды. Так моны җыеп алыйк әле. Тарихы ярар, юра кирәк дисәң. Юк, без үзе килеп үзе юган кешеләрне бик яратабыз, пожалуйста. Бәтәш. Ярар, үзем җыеп алам бәҗә чәй. Давай, җыеп. Имсны спитәс. Булышыгын ярар кунак бит син. Ага. Матур булсын. Монда Төшергәндә матурны яраталар бит. Лайв дуслар, бездә гадәттә булып итеп эшләгән юк, без гадәттә сүндерәдик камераны. Но бүген Ринат әйтте, бер нәрсәне дә эзмәгез. Менә башыннан ахырына хәтле камера сүндермичә төшерегез диде. Бик дөрес, алай кызыграк. Син хәтерлисең нәрсә эшлә. Әйдә, мин сиңа булышам хәзер. Мин сиңа булышалам, әйдә. Так, чистарт. Баштартырга кирәк. Сосискаларны. Ярар, блогерлык. Хәзер мин синең бит инде мин синең белән беләсең кайчан таныштым. Без инде марафонда катнаштык. Марафонга әзерләнгәндә, хәтерлисең, Барс медиа белән бергәлектә Горький паркында. Әйе. Син минем белән таныштың. Бит син акчан беләм инде теге артист буларак, радио алып баручы буларак, шуңа күрә теге мин дә син әле акчан беләм. Синәндә без синең марафон җигердек. Шакырым инде. Синдә килгәнең әйе. Дим, мин син ваташлар күреп беләдер инде Инстаграмда. Ләкин Инстаграм тыңгышта бар ие. Таныла башлаган идең. Әйе. Иң рәхәт инде ул менә теге. Мин гел әйтәм, биюче дә түгел, мин җырлаучы да түгел, әйме бизнесмен да түгел, кеше мине белә. Менә иң байлык шул инде, кеше танып, кеше белү, вообще рәхәт. Ярар, автографлар алалармы? Дия фотога төшәр бер кибеттә, нидә, торговый центрларда, үзәкләрендә дип әйтәбез. Менә зур сәүдә үзәгенә барсаң инде, сине танып китәләр, күреп китәләр. Менә монда килгәндә дә хәтта бер малай төшереп китте мине машинадан, мин менә КамАЗда барам ди, син ди, чистан машина ди, төшереп җибәрде.
бик күңелле инде. Бик күңелле машина чиста булуы. Әйе. Син пешрак машинада диту. Рәхәт инде. Син түбән кама җигете. Әйе, түбән кама егете. Так, сырны күп итәбезме? Тәмле булсынмы? Ренат, монда мин берничек тә сиңа ярдәм итә алмыйм. Сыр мало не бывает. Мин сырны бик яратам. Да. Мин үзем сыр бик яратучы кеше, мин сыр ашаучы кеше, мин сыр миңа сыр булсын. Иткә караганда да хәтта белмим. Соңгы вакытта сырны күбрәк ашыйм. Сыр әзер. Кара, синең әниең бик матур исемле. Әлфия. Әйе, Әлфия. Бик яратам мин ул исемне. Чөнки минем әниң дә исеме Әлфия. Әйтимә шулай дип иштеме син? Иштем. Әйе, Әлфия исеме бик яратам дип менә. Синең әниең әйе блогер икән. Мин әле күптән түгел карадым аны. Мин фотографияларын, инстаграмнарын. Аның 45 мең подписчигы бар икән. Әйе. Кайдан шундый уңыш? Ул беләсеңме, бик авыр эш иде. Синең әниең булганга шулай булдымы ул? Әллә ул сиңа хәтле инде? Улым, беләсеңме ничек? Мин блогер булгач, мине бит күп кеше белмәде, туганнар да белмәде. Так, безнең монда чиста, яме? Һәм ук әзерлибез. Шунда ул. Әйе. Буна тактасы кирәк димисең. Монда әзерлибез. Ярый. Ага. Так, бик авыр эш, әнине Инстаграмга утырту. Әниеңне Инстаграмга утырту бик авыр иде, әйе. Ни өчен? Иң беренчедән әйтәм бит, мин танылып киттем дә Инстаграмда, минем туганнар да белмәде минем танылган кеше икән. Чөнки алар Инстаграмда юк, бер кеше дә Инстаграмда. Син үзеңне инде теге йолдыз дип санап җөрисең, аларга барыбер. Син җегет. Аларга барыбер. Аларга барыбер. Аннан соң инде әнигә әйтәм алып бар, мин синең өчен монтаж ясыйм, синең өчен фото куям дип, шулай бер 3 ай алып бардым, төркемен үзем. Әнинең исеменнән әйе. Аннан соң инде әни хәзер бер фото куя да мондый теге, әнә булай чабит инде теге. Миңа ямсыз инде ул, мин блогер буларак та, дөрес түгел монда, булай кыек. Әйтәм, нишләп миңа әйтмәдең? Булай эшләмә, булай эшлибез дим. Аннан соң әни миңа әйтте. Улым, менә ничек бар, мине шулай яраталар. И шуннан соң инде мин булышмадым, әни үзе монтаж да ясый, кысылмадым. Шуңа күрә, так, моны юк. Подписчиклар шуны хәтле күп җыелды. Так, хәдерсен әйтәм, мин моның белән эшләгән юк. Булай башта, булай әйтмәкчим, моны булай әйтәс түгел, башта җыябыз дип. Юк, син менә бу белән алсаң. Юк. Син бит профессионал, ансын беләм мин. Нишләтәбез? Мин бит тамашачылар яклы, беләсеңме? Все, ярый. Мин бит телевизион тамашачылар җиңсен дип, өчен дип тырышам. Бу выпуск кызык булачак. Кунаклар кадерле булса да, бу да барысы да, менә ничек бар шулай. Handmade. Әйе, ансы handmade икәне аңлашыла. Монда беркем дә килеп булышмый, беркем килеп әзерләми камераны сөндереп. Менә ни булыш әле? Мин монда әниң дә сине хәзер, эй улым, нишләтәсең камырны? Алай түгел булай ул, менә. Хәзер җыябыз башта, будет все нормально. Үземә дә ят булып китте әле. Пешерә беләм, мин яратам камыр эшен дип, слоены кестем бер тапкыр. Сиңа фотосын күрсәтә алам яңадан, мәсәлән, әгәр кирәк булса, кирәк түгел. Син хәтерлисеңме син аны? Шуны эшләй алам. Хәзер җәяргә кирәк моны мощный итеп башта. Так. Моны алып Юк, син булай үзең яртылайга. Орталайгамы? Пычак белән артында. Тактага кисеп әйе. Ярар. Шуннан соң инде әни блогеры була башлады. Әйе. Әнине таный башладылар дигән хәзер. Әйе, спорт белән шөгыльләнә башлады, чаңгыга басты. Икегә. Әйе. Ярар. Так, икегәме? Аннан соң карарбыз, бәлки күбрәк кирәк булса, зурны ясыйсызмы соң? Шул чаңгыларга утыргач, мотивационный роликлар куя башлагач, короче, безнең бу китте эшләре ходка. Ярар, хәзер әнине калдырып торабыз. Әнигә уңышлар, Әлфия апа, сезгә сәламнар түбән кама якларына. Бу, короче. Так. Әйдәлем, салдырыйк әле. Син беләсеңме? Карасаң инде ноу-хау, инде заманча технологиялар, Юк, син кисмә әйтеп куйра. Юк, минем глазомер минем. Глазомер әйбәтме? Әйе, менә. По-старому. Менә бу ичмасам, уклау, менә башына тындырсам. Беләсеңме, нәрсә хәтер итә бу? Ни, Росгвардияның Бу әйткән сүзләрен кертмәсләр, наверное. Ишеп. Ярар, моны кертмәсләр. Бу беләсеңме, нәрсә хәтер итә миңа бу? Дубинка, просто теге. Нормальный дубинка. Нәрсә шатат инде. Так, хәзер була әзер. Ярар, әйдә, әнине түбән камада калдырып торабыз да, синең хәзер хатыныңа күчәбез. Әйе. Илүзә. Ул да бит инде блогер. Так, по-моему, моны этот интекторга җитте моны интекторга. Кемне? Илүзәнеме? Юк, камырны. Эше бетә моның хәзер. Әйе, Илүзәм дә блогер, Илүзәм дә башта курыкты блогер булырга, чөнки ул зур эш, авыр эш. Так.
Анда эшләргә кирәк. Анда эшләргә кирәк. Сиңа заводта эшләү түгел бу, блогерлык бу. Так, тагы синең киңәш той, монда җыергәнме? Юк, бу беләсең, бу ябыша торган бер түгел Да? бөтенләй. Ну, ярар. Бу шундый. Бар, на всякий пожарный. Моның өстелеге алар телендә perfect clean дип атала. Perfect clean. Clean беләсез икән, чистарту, clean, perfect. Җиңел рәхәт, тиз. Так, безнең түгәрәге бит. Таптаңа бир әле, пожалуйста. Кисәсең әллә? Ха, беренче. Ә нигә син аны бикләп кына куйсың бит? Ә син теге бирләрен чик саласың булар, бар чик басасың. Хәзер, миңа түгәрәк кирәк. Менә бу әйбер кирәк, таптам кирәк. Ренат, Ага. син аңладым. Топтада кисмәкче буласың, Әйе. Кара, нә байтырабыз да, без аны менә монда кисә алабыз. Монда пычак белән кисергә ярый. Бу шундый таба. Ал. Обалдеть. Менә шулай. Әни Куй, күрсә куй. кискәнне. Табада. Әлфия апа, зинһар киләсе 2 минутны карамагыз. Әйе. Кисергә ярый табада. Табада ярый кисермә. Так. Без монда әйдә кыланабыз, ничек бар шулай бар. Шуна пычак бирәм сиңа. Юк, кирәк түгел. Система не пиле. Хәзер. Шулаймы ни? Кем Ансың белгән монда аны? шәп буладыр инде Кем аны. белгән аны? Ну, әйтмәкче әйтмәдем инде ярар. Короче, это. Юк, әйдә, әзгән. Ha, давай. Бара җәйдәрәк булачак алай. Куркам кисергә ту. Азаплама, юк, мин дә куркадыр инде. Ha, ярый дигәч. Ярый. Сезләр ярый. Спонсорлар ярый диде. Спонсорларга респект. Шулай. Ой, бир әле хәзер. Спонсорларга респект, әйе, вообще супер. Не, чынлап та кара әле. Красотули. Кисергә ярый дигәч кисәбез. Сейчас. Юк, ал син аны, алып кара. Алып кара. Һәм мотор төгәлрәк кирәк, потому что Ә булар кирәк булачак безгә бу камыр. юк, Юкмы ни? сәнәтик. Алып кайтсам була иде. Так, хәзер. Хәзер без моны Син аны зур итмәсәң дә була, яме? да, главное красота. Так, Инстаграмда кебек. Аны булай дип пешер була, но мотор төшерсәң, Как зур булып күренә. Әйе. Так, хәзер рәсем ишетмәкче, мин алай Мин кисәкче. бөтенләй белмим бу бер нәрсә сәсләргә җыйнамын. Мин әле син аңламыйм бу нәрсәләргә җыйнганыңны. Син миңа әйтәләр, син бу бер нишләп караганың бармы? Юк. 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 Бу метод дедукции. Шерлок Холмс әйтмешли. Метод дедукции. Иллюзиядә калдык. Әйе. Мин инде синең Инстаграмны карап барам. Сиңа да русча шундый сүзе бар. Еш кына очракта прилетает диләрме әле? Әйе. Хейт. Әйе. Кирәм, иллюзияңа бәйләнер хәзер. Нишләп ул русча сөйли? Нигә татарча түгел? Син җавап биргәнсең. Бу минем инглизчә дә, татарча да, русча да. Кирәк булса кытайча да. Кытайча сөйләсә әле мин шартына булыр инде. Комментарий бир. Так, ну мин үзем Үзгә әле татар күрмәгән. малай дип үземә исем кушкач, күп кеше яза, син татарча сөйләшкә тиштебәйме? Мәтәм теге иллюзияны борчымагыз. Ул да минем кебек әле өйрәнәбез матур Ул сөйләшергә. татар кызы түгел. Ул татар кызы. Ну, татар кызы бит русча да сөйләшә белә. Шуңа күрә. Так, моны әйдәп тагын кисик әле. Безнең ППшный була. Прям яртлай. Нә була икегә? Әйе. Шуңа күрә инде без Пожалуйста. андый Пожалуйста. менә мондайлар миңа бир. Юк, мондайларын. Кайсыларын дiyeyim? Менә мондайларын. Так, Пожалуйста. туктале. Подожди. Пока кисмә. Туктале. Менә булай мин әйтмәкче инде булай. Булай әйтмәкче идем булай. Бу зур. Давай яртлай кис. Тукта, кара Ринат. Әйдә булай эшлибез. Бу әйтергәч монда бик бәләгәй кала. Хәзер шуны придумай. Әйдәмесен җәябез дә. Давай. Хамасын тартам бала алай сузам. Үзәсең син аны, әйдә. Үзмибез. Буны тагын бер җәябез. Слоеный тесто. Монысын җәябез. Юк. Амысын кырыкларын Юк, менә моны җәябез. Син җыя торасың, моны өстенә генә куябыз мотор итеп. Юк, монысын өстенә куябыз аны. Инде сиңа ярдәм итәсем килә, Шо аңладым. Менә бу тагын бер түгәрәкне куябыз аска, Шо аларны нормально. изеп кырыкларына тип чыксаң була. Всё будет хорошо. Менә шулай килеп. Давай. На бой кирәге, зур, нормально. Всё нормально була. Эксперимент. Минем башта бар ул, ну, Башта бар. зрак этот. Әйдә, монысын җәябезме? Җәй. Менә монда җәй. Бара, мине берсендә эшләткәне юк иде, беләсеңме? Беренче тапкыр эшләтәләр мине. Так, тагы Мин башта эшләтергә алган офшатларга кирәк. Җидене кисәл тагын. Юк, бит кызык булышкач. Кайсы кирәк? Менә мондайлары. Бергә эшләгәч күңеллерәк бит, Юк, ашау да тәмлерәк. Тап. Так, син бит кояш дидең. Бу тәмле микән? Аша ярым икән. Монсы тәмле. Мин ашы килден шәптер. Так, монда урын бар, алай диме? Монда урын бар. Бу бит
слоеное тесто тазара. Күпірі, Қара, неден қоямын, тасыр дұрысыншық ғаре. бұла. А? Күпірі тазараншық бұла. дұрысы. Дұрысы көпірі. Қосы керек бұл дәрі. Ага. Бұдан ашырға бұла. Күпірі. Ага. Бомба бұла бұл. Так. Біздің пицца шынды бәреке болмайдыр бейт? Йо. А? Бұл бит. Күпірі әдбейтін тұмысың де, Руша. Yok көпірсе де, оған зұр көпірмей шек бейт? Йо, біз бит аны подсиним так, как будто зур. Аңлайсың ма? Но Ринат. Екеу керек. Әйде, тағам бірсін етеміз, емі? Еще, давай. Жоқ, основасын... О, біз бонус жасай, біз икіні пішіреміз мұндайын, икіні. Жоқ, екені түгіл. Бірсіне қа қоябыз, абыларını айырып, баш-башына түсіп Так, ну, қоябыз. слоеный тесто, по-моему, смысл, чтобы меня туры келеш болсын ол теге. Ринат қарым сетам бір қотсым сетаман, ойын. Бұлды бұға сен Будет көбейе бит ол, тоқта. Так, Амур, так, подсказка зрителей, ол көбейе, на? Туда ем сетем, қара. Ринат, қара. Идея, точно, давай, тағын. Мен мұнда бір туғарек жейбіз де, амансы құрық Ринат тізіп шығабыз. Тағын тізіп шығабыз, әйме? Біздің двойной сумсы бұла. Енді, шонан көбе керек. Поехали. Әйде. Еқай. Тағымысында жейрек керек болашақ. Әйбәт етіп, мотор етіп туғарек етіп, емі? Бұл тәрінке бірін. Хәтті бұқарақ етсең де бұла. Деп ойлым мен мана. Әйе, юқарақ. И көбірек кесерге керек. Теге, міне бит ұстарабыз, көресің ме? Марсы келді. Міне бит. Анасын тегіден салдырғаш тоже зурая башады бұл. Көрдің ме? Теге сантиметрлары. Жоқ, мен сені шынды теге инициативный болуым бек ұшай. Біз ағыретті қонақлар келерде, аманы нешік үшілер мен башымада кірмей бұл, башымада келмей дейлер, ғадетті егіктер. Сен, ең мұхимен әсәділер әтіге Воображение. Суғышқа кіріп кетерге анда енді қарар бізде нешік нәрсе болайсын. Шулай, главный вязать собой деген кебек. Афу тегіз. Ең мұхиме, ясы бізді ерге, әнешке ясаған аны біт. Как будто мен білем, что ли? Жоқ, әміне сенің өзіңнің тұрмышында, ол тұрмышына деп етің, яра инстаграмға шығарғанда ең сәйір, мәзәк бірәр ризық нәрсе болды. Әсеп пішірдегіз. Так, мен өзім ме? Мақсос өзім пішірдім? Бәлкім не білән, үйлізен білән. Так, эксперименттар ясырға яратасыз. Ондай нәрсе пішірген жоқ, шо менің? Тұттары. Короче, идея. Әйден ұшын қойжайбыз да, мұны алабыз да керімді. Давай. Мұны шында қоябыз да, етәбіз, бұлай етәбіз да. Вот точно вспомнил, меня лайтера можно. Тұттырали. Әлі не методтар ұсылай сөйлесің сен, Ринат. Пельменлерді шулай көрмегенде көрсетесің сен бұл. Әйе. Кстати, әйе. А то бір әрәметтік бітін бір айберін. Шоны мануық. Так. Все, отшайын Болды. Міне бейт. Так, қазір білесің ішеміз. Кіші ақыллары бар екен бейт өзіңді, деп. Так. Неделі мұның покрытиесі? Perfect clean. Perfect clean. Әйді, маншып perfect cleanға. Ну давай. Сен бағана қоймақшы. Идеальный круг болсын. Қазір. Ләкин сен аны суз емі, туз, тарт. Тоқта. Жоқ, шіріп жеткелмеді біз әні. Әзгім, әйде. Маташабыз, а? Бүтін кіші қазір келедір, нешелер бар. Пулеметтің әйбірлері кім, патронлары кім? Сен аны жеймін да, біздің кеттаған бар. Тарт біраз, не олар білен ұрап қоямыз қазір. Давай балар тағы кейс. Мына мұны кебек. Жоқарақ. Камераны тізіп шығабыз. Үстіне қоплайбыз. Әйде қырына қойығын де фотода көп болсын еді бітінней. Альбина жеңешек бітінен сақара шулай қойсын кесерге керек аны. Жоқ, мынамда сuz алмайсың мына бұларын тартып бірақ оны Жоқ, біз екі слой. Ішіне мында сыр, мында риол көпере ол, алмайсың ма? Слоеный тесто. Ну давай, ярар. Жеңеміз, давай. Жеңесің келмей ме? Ижауға жібермек шейдім бұрек, ярар жеңеміз қа. Жоқ, сен жеңіп тәбет аны жібере аласың башта, сен жеңіп қара әлі. Да? Сен жеңеміз. Мында білмейм әлі бұл бек жеңген кебек туғыл әлі бұл сені. Так, кесері, амына тіземіз таған. Анда кеселгенлері де бар, бұларын бітісіне керек. Зіре ашадық біз, жетмейешек қазір.
Все, енді ашаған. Так, білесің, мына баларын былай қоябыз. Екі түрлі болсын. Ашаған, нормально. Жоқ, нормально бітсе керек. Керек, бүтінсі керек. Аның әйтен бет қомырын... Әлі сен қомыр, мен мұнда қомырын, yok керек түгіл, өз ішін іші қомыр, аны сен көпірек ол, міне мұндай болақа, міне мұндай біздің. Набайттырды, тағын қой, мына шоя баштырыз. Набайттырып қой. Әйде, ұрым да берем сен, мен де қай. Мен енді қай бұлды, все, мен қай уже... Үрмейбіз, брат, үрмейбіз. Кірешке, шумдым. Все, болды, все. Мен мұнсы, ұлтағам, бірәсін бұрыш білән сейбіз ма? Бұрыш білән бірәсін. Жоқ, мұнда бейте уақылап ортасында қойырға бұла. Так, рәсім керек. Білесім неге ортаға қойып бұла? Рәсім керек, рәсім. Bir уақылы біз ана, әйде. Ортасында сыр да болсын, ит те болсын, не бұлай? Ярар. Мұнамдай уақыты, не бұлай? Çünkü сенде қазір помидорлар, сырлар жейшексің, шылай бет ортасына. Давай, мен оларында кесе алайсам да. Запасқа қалдырғаным мені. А сен өзің қаралы. Мен бір сұрау бар ие, мен сенің инстаграмда шылап көрдім. Бетін әзірлендіп, сен келеді. Сенің аллергия дегенсің пищевая. Әйе. Бұл турда сешіп бұла ма? Сен шоң үшін Hatta armiyaga da barmağansın. Şu almaganlar, barmağansın değil, almaganlar. O benim хронический тугандан бирле. Сен өзің ашыйсың. Сенде аллергия. Ашыйм, аллергия. Ничек сені şu алып қала алдылар, сені şu айттырып. Ул вакытта закон булган, ограниченный годныйларны алмаганнар. Шуңа күрә мин өзүнө билмейм, билесиңби? Мен аллергия. Сен аллергия нәрсеге, ризыктан менен айта алайсың. Менә кичкен чакта әйткәннәр, апельсин ярамый, кызыл әйберләр ярамый, сары әйберләр, бананнар, ананслар. Миңа бары тик гранат кына яраган ашарга. Бәлки чакта. Әни әйтәдер, син кашашыдыр инде. Кыйммәткә төшкәнсең? Тәмле дип. Гранат кыйммәтме юк? Элек. Белмим. Юк юк элек. Киресенчә мин этот арзанга төшкән дисең. Әйе. Җитәме? Булды. Супер. Так, рәсем күрсәтсәң? Юк, әйе, хәзер бармы соң аллергия? Хәзер бар. Рушайтнышлы проявляется на всех изгибах. Мында. Менә хәтта бер кулак күрәсең инде минем. Инде. Син крешнең кебек кулагым. Берсе мындай. Менә монда аллергия булган, кашаганым бәлки чакта әйтә, сынып төшә дип. Күрәсең икенче төрле. Әйе. Юк, гадәттә крешләрнеке шундый була диге. Самбисларныкы, анда тагын дзюдоистларныкы шундый була. Аллергияның әйберин последствиялары. Так, бу безнең әзер. Сыр? Айда сыр. Сырны да итте, хәзер без дуслар, без тегеле иттек, була иттек, тиз генә менә ясарга тырыштык инде бу пиццаны. Нормально тәмле күренә. Ну, тәмле булачак дип уйлыйм. Без моны хәзер духовкага затканчы чакырга тиеш булачакбыз. Менә бу без сине күреп торасың, Мили компаниясының аш бүлмәсендә, кухнясында. Моның бу компания бар белгече Евгения, Женя. Шып-шым татар кызы дисәм, әлбәттә, алдакчы булып чыгачакмын, урысча безгә сөйләшәк барысында. Әлеге техниканың өстенлекләре турында Евгения, мы вас ждем. Евгения. Тәмле көрәш тапшыру дәвам итәм. Бездә кунакта Ринат Галиәхмәт, татар малай, татар блогеры, һәм Евгения. Евгения, знакомьтесь, Ринат. Очень приятно, Ринат. Очень такой крутой, первый татарский блогер, официальный. О, официальный слушайте. Да. Рада Это история прям, да, вот, да. Приятно. Рада вас встретить в нашей студии. Компания Мили – это, наверное, единственная в мире компания, которая в руках двух семей уже 120 лет. Представляете, они занимаются производством бытовой техники. Круто. И я смотрю, вы очень умело спасибо. сформировали такой прекрасный пирог из самых простых продуктов. Самое главное, он смело сделал, очень смело. Очень смело и умело. Да, и умело. Можно не тревожиться, что у нас нет бумаги для выпечки, потому что, как профессионально уже говорит Булат, Perfect Clean, специальная запатентованная эмаль компании Мили, не требует бумаги для выпечки. Когда мы выпекаем изделия из теста или мяса, можно прям разделывать даже на этом противне. Предлагаю данный пирог выпекать на режиме интенсивного выпекания. Это специальный режим, компания Мили его разработала для того, чтобы нам с вами было проще, легче и вкуснее выпекать. И кушать тоже. Духовку мы разогрели до 210 градусов. Уникальность этого режима знаете в чем? В том, что греется низ и дует вентилятор. И благодаря этому основание пирога у нас хрустящее, выпекается, а начинка остается сочная, и тесто не промокает. Поэтому
печь, например, чизкейк, не нужно будет, если мы будем печь чизкейк, не нужно выпекать основу заранее, там, с грузиком. Да. Или если мы печем, я не знаю, пиццу, это происходит очень быстро, потому что у нас хрустящее тесто и сочная, тянущаяся сырная начинка, это очень вкусно. Кстати, у вас есть дети? Да. Дочка у 6 него. месяцев. Ой, поздравляю, когда она вырастет, она будет вдвойне рада пользоваться духовкой Мили, поэтому я очень рекомендую приходить к нам, и для каждой семьи вы сможете выбрать тот прибор, который будет радовать вас долгие годы. А сейчас отправляем пирог в духовку. Давайте отправляем, мы уже ждем не дождемся. Я После уже ваших слов, кушать да, хочу. уже он Простите. приготовился уже после ваших слов. Я уж Внутреннее представил. покрытие в духовке такое же, как на противне, поэтому чистить ее очень легко. Время приготовления мы установим 15 минут. И в последующем, если нам необходимо будет, например, более запеченную корочку, можно будет переключить на режим гриля и допечь еще 5 минут. А когда у нас все будет закончено, мы можем сохранить программу приготовления в персональных программах. И затем уже, например, дети-подростки или ваша супруга сможет приготовить этот пирог, просто выбрав в персональных программах название «Мой любимый пирог с сосисками». Anladın Крутая вещь. Understand? Шеф, да. Understand. Круто. Чтобы все эти функции легко вами использовались дома, мы всех наших будущих клиентов приглашаем на тест-драйв техники, где по четвергам здесь, в этой студии, мы проводим тест-драйв, да, показываем в работе наши приборы, как пользоваться функциями еще до того, как эти приборы появятся дома, чтобы уже находясь дома, вы легко, как профессионал, владели техникой. А для всех телезрителей передачи «Тамле Кереш» мы продолжаем акцию. При покупке произнесите кодовую фразу «Тамле Кереш» и вы получите подарок. Ждем вас в наших магазинах на Назарбаева 16, на Чистопольской 26 и в Набережных Челнах на проспекте Мира 8, Медгородок. Все. Приходите. Круто. Allah versin Спасибо. придем. Бигзура. Большое Вам приятного спасибо, да. аппетита. Бигзура. Ждем на пирог, как он, пирог с сосисками, да. Ну, а мы как бы это обозвали это пиццей. Мы еще По-нашему это назовем, да, его еще назовем. пицца. Вот по выходу. Еще посмотрим, еще, Да. что получится, так и назовем. Хорошо. Название придумаем. Спасибо. Спасибо вам. Да, Биг Приятного Зара. аппетита. Обязательно там шурбы с мы специально для Рената еще приготовили рубрику Тест-драйв. экзамен, имтихан. Қарағыз алдарыңыздарда. Рубрикамыздың исеме «Тұтып қара» деп атала. Тұтып қара, тұтып әйт. Яйса тұтып әйт. Мен сеңа қазір берешекмін түрлі предметлар, бәлкім ашый тұрған ебірлер, ашамай тұрған ебірлер де болырған кен арасында сеңа шамалап әйтерге керек қолдарым белән қапшап қарап, алардың нәрсе екенін. Ең бірінші репетициясы балабыз, біргәләшеп, нәрсе екенін білерсің екен, жоқ екен, қолдарым белән тұт, қара нәрсе бұл. Bu әйме? Бұл нәрсе бұл. Bu biyeley. Нинди биялей бұл? Нинди биялей? Киреге киерге дәрес кимәдем дә булайрак кияле. Так, bu нинди biyeley? Менә дәрес, менә хәзер дәрес ярар. Аңладың әйме биремне? Всё, супер. Нигез салынган 1950 елда Күкмарзадан киттек. Менә нәрсә, менә бу савыт. Савыт түгел, савытның içindәге берсен тып карасың. Içindəgi. Так, aşağı verir misin? Yok, aşağı yaramay. Так, bu kişiga aşağı bu. Belenge. Ey молодец. Aşağı bitiresin mi? Tükürge yaramay. Ну, молодец. Aşağı tıgı. Sınalmağaç. Ha, isnerge yarayma? Ha? İsnerge. Yok. Ha, yok. Kul bile. Təmli berenge. Burada gittik. Nindi yarayın berengisi? Bu mu? Opas. Maksus opas'a qaytıb aldıq senin için. Ya, mısın alıp qoyabız. Қазір сен атаған біріні әзірледік. Бар адымында. Шондай сауыт. Шондай қолыңны тығып, тұтып қой. Bu yogurt mu? Yok. Ошаған еме. Так, желе? Әйе. Да? Что жерге бұлар? Təmli. Тәмілі ме? Сен молодец. Upkə deyib uladın başlansın. Аш келгенсің бұғай бүгін. Кеттік малдағысың? Aha. Ренат, біз сен әйтәбіз, еме қауып қарама деп. Сен қаман қауып қарайсың бітмесінде. Bu refleks dege. Aha. Pişirgende birinse dege. Tuzum var mı iken, təmli mi iken deyip. Алдағысы, кеттік. Маған 2 предмет қалды. Ренат, сенің үшін. Әліге удаш. Сен қауып қарамайын деме бітен. Ярай. Аллергия бар дейсің тағы. Ярый. Міне бұл сауыт, шұлық сауыт. Да, кіріп қара. Мұнда бір қол білән кірсің да бұлайын. Так. Нәрсеге ұқшаған. Aha.
мұны Бұл қазір бұл бек білесің ма? булочкаларға себеді. Әйе. Кунжут. Молодец, молодец. Кунжутны яратасың міне, қара, тәкі Тәмді оқшы ма дейді. кунжут? Тәкі оқшы. Һәм сұңғысы. Әйе, сұңғысы. Білерсің мекен нәрсе егені? Жоқ мекен. Так, Ренат, міне сұңғысы. Так, айтам бит, бұл Онда біреуіне тұр, Білесің нәрсе бұл? Екі ода. Бұл бигудишки. А? Бигуди. Ат. Жоқ ма? Молодец. Мен үйленмеген болсаң, білмес үйрен. Дұрыс дегенде шол. Енді Мұны қойнаталар, ешешке. салсаң да бола қазір. О, көзлегеніне. О, Бар ма үйлеземде шондай бегудешкалары? жоқ. Қойын білдіңсің мен? Ну, башта сосиски ойладым. Анысы мында пластмасс иткеш. Әзірек. Сообразил деген. Нерар. Янысын, теге, чөресің бит әлі? Аяқларын ашаған. Нелер, подставка, GoPro-лар. Ну, икеу болғаш. Аңлашылды. Андай бір түгір. Ренат, бек зор рахмет. Мұнсы үшін еме, менің сен бір сұрақ қалған, сенің биографияңны үйренгенде. Сен анда бір жерде yazғансың, менің балаша қиялы милиционер болды дейді. Милиционер әлі. Сен қателесің әлі милиция уақытларында қателесің. Не үшін қоян келді аңды етілік, не үшін мына милиционер? Жауап бер, жауап бер. Білесің не үшін? Міне, әтилер бит олар соғыш видеоларын қорға үйреталар, мен бандитлар турында видео қорға үйреталар. Бандитлар турында видео кино қорға үйретканда, шоңа көре енді анда теге түп геройлар битін полиция, шоңа көре негедір шундай міне қиялар иді. Андан башқа әлі дальнобойщик қиялы бар емен дальнобойщик болырға. Ну, міне. Міне балаларыңыз телевизор қарап өтсе, шундай қиялар болады. Аңладым, бандитлардың да жеңелері кім тұталар, милиционерлар. Жеңесі келді. Бик қызықлы һәм романтик шундай хөнәр, дальнобойщик. Ерақтарға үйіне қайтып кірмей. Іш ішләмей. Іш ішләмей. Рулі әйлендірі іш барған көбеге. Нешелен? Ішләдім. Анда біз көрсетмей әртегерме шалыштырғанны, қыш күні сәләркінің қатқанын, башқаларыны ерар. Аңлашылды. Хөнәрің бойынша сен қазір? Мен SMM-шік. SMM-шік. Кім екенін достар Google-дан қарағыз. Біздің елде пицца пішіп шықты. Қара енді. Пицца деп есім құшық мұсың? Білмейм, пицца болам екен. Әзір ме? Әзір. Олабызың болған бет енді бұл? Так, болған әйе. Болған деп өлем менде. Біздің тұтқасы бар, қара мақсыз үшін дейді. Ультрамодный. Көрсетем мен саған шек екенін. Үйрен. Пішпішейте әме қойнар. Пішпішейте көрме, пішпішейте көрме. Міне бұл ебірлерін алып қойсаң. Мұнда саласың? Әй, шында қоя. Мен тоқта бермекшейін. Болған бет. Сошы нешева болған бұл? Меңа қияфәті ұшый. Қияфәті мотор, ну қыламышы тігінікі моторы, конечно. Біздікі демо-версия. Шылай ке байрақшы, мен де шайды ойладым. Әрі аңа қарап тұрмыз, бары бір дегустация асыйбыз, еме? Асыйбыз. Шылай тұры біздің пицца пішті, мұңа исім табабыз ма? Исімсіз? Да, исімсіз. Пицца, пицца болсын, пиццаға не исім шығар не? Ну, пицца бар, пепперони, маргарита, мұндайда фейковый Гали болсын. Ахмето, нәрсе анда шиннен. Фейковый пицца. Сатар Малайо. Фейк. Йоқ, фейк түгіл, атамыз. Қызық бет. Нормальный ол, қара. Татарша пицца. Ну, Ренат ярар. Жеңілдің. Табасы шәбейді. Вообще шәбейді. Золотой. Илюзеде сүйінерейсің, бұл табаға. Бірнеше бұл мы Ижауға жібересі болады. Жіберәбіз. Ижаудан, Альбина, біз сен үшін көңілден қырлыбыз. Тренд стайл линиясы. Міне бұл таба. Бұл, білесің, мұның үстіге шындай мощный. Һәм міне бұл кесекшіклер, нанотехнологиялар, нанокесекшіклер. Һәм бұл таба башқа табаларға қарағанда 5-6 мәртебе зағыра қызмет етті. Сен қазір тапшырудансың, бараласың міне мұндағыларынан. Кебеттері Павлихинда 500 метрдағына. Сотып алаласың Илюзеге бушқылар білен қойтмасы үшін. Тәмілі краш тип десем сен буш коробкасын жібер ала. Я бақсала шоп қарыға, оршысы келе. Оршысы келе, так, қой жерден кесеріз. Бұлай, нишава кеп шыққан, бұл ират пішіре тұрған пиццаға. Кілмесін, кілме. Нормально, Ренат, әйбет. Кесуіңнен кіле. Нормально, мощно кесесің.
Мен зор келе алмадым енді башта. Қойып қара керек. Берер тәлинкәне тәлі. Әзір болғанмын, нормально. Мен қойып қарайым башта. Бірінші. Бисмилlah етіп. Қайнар түгіл ме? Піш түгіл ме? Сосиска сайбай. Yok, қамырда пішкен. Қамыр пішкен. Қамыр тәмді. Пішкен бет? Yok, бұлай тәмлі. Ренат, шындырсын әйткәндә, тәмлі кебек. Тәмді. Ашарлық. Ашарлық ма? Қазір. Шо. Біргәлеші біз мұны ашибыз. Ашарлық болған енді. Үйі өтәшәк біз. Әйде бала, ярсы сеңа, ярсы меңа. Шо, кетем. Сөйләштік ме? Келештік. Илюзаға деп қойтасың мәлі. Ренат, шын көңілден зор рахмет. Барыбір истәліклі бөлексіз біз сені жібер алмайбыз. Тапшырыбыздың генерал спонсор болған Ура! Көкмара металл сауытсы заводынан. Көкмара. Менә бұл язулар, қағазлар, блокнотлар, Супер, рахмет. ручкалар барсы сеңа. Қызықлы рецептларны yazып барсың, әмі электргеше. Обязательно. Электрге метод бойынша сол yazып алады деп бітілет. Рецептлар китабы бар ма сенің? Әнеңдегі точно бар енді. Менің үш зор шындай. Әлі өзімдікі де бар. Мұны, мұнсы үшін рахмет. Қызықлы контентің үшін шылайық рахмет. Сізге рахмет. Подписчиклары артсын бүгінден едәгіз достар кірәсі инстаграмға тезгіне yazылығыз. Меңа Болат Байрамов, Ренат Ғали Ахмет. Жоқ, татар малай деп жиығы салай тезірек шыға инстаграмда. Аннан соң едеп ТМТВ телеканалы, Көкмара, Мили компаниясына барсың жазылып шығыз инстаграмға. Шулай нәрсе, ғайле бәқіт етелеп қалабыз. Бек зор рахмет. Илюзен білен бірге қызығыз Сафина. Сафина бет әлбір. Сәкен, Сафинаны тегізлікті өстерегіз. Сафина яна үстеліп тұрсындар. Қызлар, малайлар, берсін құдай. Малайлар Қызлар, малайларда бұлсын. Ансы барыста құдай құлындар. Тәмілі рецептлар пішірішін тағын кетіп қалабыз сені. Ярый, рахмет шақырған Қызық үшін. көңілі болды, Мені да бекін құшады. Супер. Һәм инде яхшы монтаж ясап, біздің де шығарым, яғын? Обязательно. Инстаграмға. Сөйлештік, ұмышлар сеңа. Сөйлештік. Тілеклерің болса, телевизион тамашашыларға, подписчикларға әне рәхмет. Сенің бірнеше секунд уақытың бар. Барлық тәмлі креш қараушыларға бик зор рахмет. Вақытыңызны алып, бізді қараған үшін, біз тырыштық. Шынапта бик көңілі тапшыру екен. Мұнда сізге тиз көрінсе, біз ұзақ мәшаққатландық. Мына шундай тәмлі пицца келіп шықты әйе. Сеңа рахмет, қызық алып барасың. Ішлеушілерге бик зор рахмет. Бик көңілі рахмет. Көрішкенше, еме? Рахмет. Көрішкенше, рахмет, көңілшілер. Достар, тәмлі яшик, тәмлі аршик, қамеде тәмлі кірәшіні қайратына сайын ТМТВ телеканалында күзетіп барық. Со болығыз. Пока-пока.